Чыгарылышыбызны Татарстанда нәшер ителүче газета журналларда игътибарга лайык язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Матбугат күзәтү сәхифәсе белән гадәттәгечә журналист Миңназыйм Сәфәров таныштыра. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатындагы күзгә ташлана торган язмалар белән таныштыруны дәвам итәбез. Акчасыз яшәү авыр, ләкин акчасы күп булганнарга да җиңел түгел. Кая куясы? Илдә үткәрелгән сораштырулардан күренгәнчә, халыкның 26% җыйган акчасын банкка салмыйча өйдә генә саклый. Гомумән, тотрыксыз заманда акча җыярга кирәкме? Финанс мендәре астында ничә сум акча булырга тиеш? Ватаным Татарстан газетасы хәбәрчесе зурдан кубып шул сорауларга җавап эзләгән. Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә быел кемнәр дәгъва кыла? Быел аларның саны 13. Газета журналисты безгә, укучыларга бу бүләкнең кемгә булырга тиешлеген үзебезгә хәл итәргә дип калдырган. Менә монысы бер дә ярый торган эш түгел инде. Премияләрне бездә өстәгеләр хәл итә. Без моңа күнеккән халык. Халык димәктән ул бүген нидән зарлана? Шәһри Казан газетасындагы «Үпкәләмәгез инде» дигән язмада сүз Апас районындагы сөт җыючының 5 авыл халкыннан тупланган сөтне җиргә кызуы тирәсендә бара. Булай да бик түбән бәядән генә алынган сөтне ни өчен җиргә кызырга мәҗбүр булганнар? Язманы укып чыкканнан соң авыл кешесенең бүген нинди шартларда яшәргә дучар ителүен аңлыйсың. Беркем берни өчен җавап бирми, законнар эшләми. Мондый очракта язмадагыча «Үпкәләмәгез инде» дип кенә әйтәсе кала инде. Халык язучысы Рабит Агабатулла кеше улы Байбулат төшергән «Едәш» фильмында авыл картын уйнаган. 85 яшын тутырган аксакалыбыз белән үткәрелгән әңгәмәдә аның тормышына кагылышлы ярылып ята торган шактый гына кызыклы да, гыйбрәтле дә фактлар китерелә. Алга таба да бәрәкәтле гомер насыйп булсын яраткан язучыбызга дип телик. Читләр күзлегеннән караганда без татарлар нинди? Башкалардан нинди сыйфатларыбыз белән аерылып торабыз? Күбрәк нинди авырлар белән чирлибез? Моннан 120 ел элек үзе дә татарлар арасында яшәгән. Татар телен белгән, танылган табиб Алексей Андреевич Сухарев әнә шундый сорауларга җавап бирә торган китап чыгарган. Ә безнең Мирас журналы шул китапның кызыклы эшләрен үзенең укучыларына тәкъдим иткән. Үзеңнең кемлегеңне белеп тору һәм шуның белән горурлану милләтне саклый торган сыйфатлардан. Тел һәм моң милләт сакчылары. Тел бетсә, моң да калмый. Кешенең милләте дә бетә. Менә ни өчен гаилә ана теле мәсьәләсен беренче урынга куярга тиеш дип яза халкыбызның танылган галиме һәм җәмәгать эшлеклесе Индус ага Таһиров журналдагы «Тел һәм моң» язмасында. Шикләнергә урын калдырмыйча язылган бу язманы һәр татар кешесе дә укып чыксын иде. Укудан һәм фикерләүдән аерылмыйк дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам, исәнлектә күрешик.